Саулармысыз, хөрмәтләребез. Сезне декабрьнең 6-нчы көнендә сәламләргә без бик шат. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова манзара тапшыруының иҗат төркеме үзенең хезмәтен башлап җибәрә. Хезмәт кешене бизәп кенә калмый, ул шатлык чыганагы да. Эшеннән тәм, ләззәт тапкан кеше үзен бәхетле тоя. Ул һәр иртә сөенеп эшенә бара, күңелен биреп эшли, хәерле эш сәгатьләре телибез сезгә. Без үзебезне бәхетле дип саныйбыз, чөнки үз эшебезне бик нык яратабыз. Төбәк ара Идел-Йорт фестивале 22-нче тапкыр уздырыла. Ел саен спектакльләр саны арта. Идел-Йорт фестиваленнән Ләйсан Гайнуллина репортажы. Безнең ТНВ каналында мюзикл төшерү процессы кызганнан-кыза барып дәвам итә. Әйдәгез әле, кирип карыйк әле. Нәрсә эшлиләр икән анда? Яңа ел кичендә күрсәтеләчәк Хәситә мюзиклының төшерү процессын Айгиз Мадияров күзәтте. Безнең инде әнләр турында бик күптән җыр яздырасыбыз килгән инде. Күбесенчә инде менә дуэт иттереп җырлыйсы килгән инде, чөнки аерым җырлар бездә бар. Салават Миннеханов һәм Гүзәлемнең яңа клибын беренчеләрдән булып Гөлнур Габдрахманова күрде. Шулай, бүтән нәрсә үтә дә китте, һәрбер әйбер вакытлыча гына. Шамил Закиров исемендәге Идел-Йорт 2022 театр коллективлары конкурсының иң яхшы спектакльләре күрсәтелде. Идел-Йорт төбәк-ара театр коллективлары фестивале 2000 елдан башлап уздырыла. Конкурс татар халкының милли тәңгәллеген саклау программасын тормышка ашыру кысаларында уза һәм театр традицияләрен саклауга һәм милләт ара багланышларны ныгытуга ярдәм итә. Шамил Закиров исемен ул Камал театры директорын исеменнән алган. Авыр туфрагы җиңел булсын. Төбәк ара Идел-Йорт фестивале 22-нче тапкыр уздырыла. Ел саен спектакльләр саны арта. Без дә әлеге матур вакыйганың тере шаһитләре булып кайттык. Нидә хәбәр? Бүгеннән нигә бик хәбәр? Егетләр, алдагы әйтеп куям. Иң матуры минеке. Нигәсенеке? Мин сәртики зат клуб, культура аматор работники. Минем кәләш алда ин шигәре булырга тиеш. Фестивальнең максаты һәвәскәр театр сәнгатен үстерү, репертуарын киңәйтү, үзешчән артистларның башкару осталыгын югары дәрәҗәгә күтәрү, халык театрлары спектаклен киң тамашачы аудиториясенә күрсәтү, эш тәҗрибәсе белән алмашу, халык театры артистларына, коллективларына методик һәм гамәли ярдәм күрсәтү. Үзенчәлекләре бик күп. Алар актерлар уйнавында да чагыла, режиссер решениесендә да, һәм хәтта сценография буенча да бик күп, тегенче дип әйтим, 3 ел дәвамында сценография буенча да үсеш алган һәм 12 спектакльдән менә соңгы этабына чыккан спектакльләрдән җиңүчене сайлау бик авыр, ләкин менә тиздән Аллаһ биргән булса, җиңүче билгеле булачак дип өметләнеп калабыз. Елдан-ел бу фестивальдә ниндидер профессиональлек сизелә башлады. Халык театрлары дип аталсалар да, үзешчәннәр булсалар да, мин әлбәттә алар алдында баш иям, буш вакытта шулай сәнгать белән шөгыльләнәләр. Быел ул сизелә сценографиядә дә, сәхнә бизәлешендә дә, ул сизелә режиссер эшендә дә, репертуар сайлауда, ничектер җитдирәк, актуальрәк әйберләр, бүгенге көнгә кагылышлы менә сугыш темасы быел шактый күп коллективларда бар, ниндидер патриотизм тәрбияләү менә шушы сизелә. 10 еллар элек булган белән чагыштырырлык түгел, алар заман белән бергә атлап баралар. Менә бу куандыра һәм Ленин әйткән бит, сәнгать халыкныкы дигән. Һәм ул совет властында да шулай булды. Хәзер дә шөкер, безнең халкыбыз театр җанлы, ул шушы сәнгать белән шөгыльләнүен дәвам итә. Уңышлар аларга. Фестивальдә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы системасының мәдәният учреждениелары базасында эшләүче театр коллективлары, республика уку йортларының студентлар театры һәм Россия Федерациясе төбәкләренең мәдәният учреждениеларының театр коллективлары катнашты. В этом году у нас поступило более 200 заявок со всей Республики Татарстан и 45 муниципальных районов. Бу елны Татарстан Республикасының 45 районыннан 200-дән артык гариза килде. Шуларның 12-се Россия Федерациясының регионнарыннан. Соңгы 2 елны спектакльләрне карау онлайн форматта узды. Ниһаять, бу елны тамашачылар коллективлар чыгышын Ленин мәдәният сараенда офлайн карый алды.
Үзем бик сәнгатьне бик яратам. Менә шуңа күрә шу халык театрын бигрәк тә яратам, халык театрын. Халык театрлары ул үзебезнең халык арасыннан чыккан спектакльләрне куеп, үзләре эшләсәләр дә шундый талант ияләре, менә аларны күтәрү бик зур эш бу безнең мәдәният министрлыгында. Бик шатмын шуларга. Менә ул спектакльләр, алар бөтенләй икенче, гади, матур итеп ясыйлар, матур итеп куялар. Мы будем выбирать призера, получается, победителя, который будет получать приз Гран-при первый. Без призер Гран-при һәм беренче, икенче, өченче урыннарны сайлаячакбыз. Шулай ук иң яхшы хатын-кыз ир-ат роле, иң яхшы режиссер куелышы һәм махсус бүләктә булачак. Жюриларга сайлавы бик җиңел булыр дип уйламыйм. Конкурсын нәтиҗәләре 26 декабрь көнне билгеле булачак. Без Идел-Йорт фестиваленә уңышлар теләп калабыз. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Әйдә шаир Татар КВН лигасы җитәкчесе Рамил Әгдиев килеп җитте һәм аның белән бергә Краснодар җыелма командасы Вадим Шириков. Вадим Шириков, әйе. Егетләр, саумысыз, хош килдегез. Нәкъ бүген республикада зур бәйге узачак, шулай бит, ул Татар КВН-на нигезләнгән. Һәм гомумән Татар КВН бармы, татарда юмор бармы? Менә сез ничек уйлыйсыз? Димәк, инде бу фестивальләр булгач бардыр дип уйлыйсыз. Сез менә тулырак җавап бирсәгез. Әлбәттә бар. Инде 28 ел Татар КВН лигасы менә бар. Шоуда туып үсте ул, хәзер менә инде 9 ел Казанда үткәрәбез. Һәм менә Әйдә Шоярт телевизорда чыга башлады. 4нче сезон. Менә бүген безнең 4нче сезонның фестивале, 4нче сезонның башы дип әйтергә була. Юмор бар, әлбәттә. КВНда уйнарга теләүчеләр нидән башларга тиеш? Нидән башларга инде? Иң беренче теләк Біне барып уйнап қарасаң, бұл ғұмырлікке була инде менә. Мен үзем мәктәптә укыганда уйный башлаган идем инде. Менә хәзер 2 тапкыр чемпион калдык без Крашендар җыелма командасы белән. Барыбер китәсе килми әле менә. Тагын чемпионлыкны аласы киләме? Теләк бар барыбер. Шаярганда менә кагылырга ярамый торган темалар. Алар алдан билгеләнәме, әйтеләме, яисә безнең татарлыкның КВН-ында итәгатьлек көчлеме? Әйтеп тормыйча да кагылырга ярамаган темаларга кирмиләрме әллә? Безнең редакторлар бар. Безнең нык оста редакторский группа. Алар инде барыбер әзрәк карыйлар. Менә без бер атнага җыелабыз. Менә командалар инде бер атна Казанда яшәйләр, һәм командалар алып киләләр үзләренең юморын. Анда инде төрле темалар бар, әлбәттә. Анда ничектер һәрбер районның үзенең менталитеты, кемдер районда бу аңлашыла. Әлбәттә. Кемдер алып килә теге, ниндидер ничек атала әле ул. Ниндидер теге билдән түбән. Әйе. Кемдер теге ишемлекләр турында, мәсәлән, ниндидер алып килә мәзәкләр. Без андый мәзәкләрне инде әлбәттә кисәбез. Ниндидер религия, политика темаларындагы, шулай карыйбыз инде. Осторожно итеп. Бик каты кисәләр. Вадим әйтте, бик каты кисәләр. Шушы мизгелдә берәр мәзәк искә төшмиме, кыска гына берәр юмор? Анда бит менә чиратлашып берәр җөмлә белән генә кыска шаяртулар өлеше була бит КВНда. Менә шундан берәр булганын. Рамил. Белмим, мәсәлән, менә бар бит шундай бер татарларда, мәсәлән, менә опаларны исем белән әйтмиләр. Ниндидер кушаматлар уйлап чыгаралар. Мәсәлән, анда Матур апа, Алма апа. Алма апа. Алма апа ул теге iPhone булган апа инде. Әлбәттә. Менә Матур апа, менә мин мәсәлән Матур апага бер кашанда Матур апа димәдем. Чөнки мин кешеләрне алдарга яратмыйм. Әйбәт. Мин аңа әйтәм, Нәҗи апа, сезне любитель, то есть, менә. Вадим. Менә шулай гына шаярт әле дигәч кенә шаярту укыган. Бик авырдыр ул. Иң авыр шулайдыр бит. Безнең Вадим ул күбесенчә менә пародист. Ул бик яхшы пародиялар. Пародия булгач әйдәр. Рәкәш әдәле. Пародист. Бу кара күзүләр шулай кебәре бу салват. Тал кемдер барсырык пародия. Күп менде. Булай гына
Әйтеп тә бітір алмайым. Қайсы бірсін, вот. Әйтергә дә ярамасқа мажыд. Әзірәк шамасын білерге керек. Яры, сізден соң біздің тапшырыны япмаслар деп үміттенем. Вадим, сценарийларны өзің язасың мұсың? Шулай біздің бит команда бар міне. Біз команда білен бірге жиылышып, ойын алдынан бір ой алдан біз әзірлене башлайдық. Бірге команда білен ішлейбіз. Алар міне Крашнер КВН командасы, алар міне үзләре үзіне язып, міне 2 топқыр чемпион болдылар. Һәм міне шул 2 елда алар міне авторский группаға топландылар. Хәзер мәсәлән алар берничә командаға булышалар инде. Фестиваль телевизион форматта да үтә дигәнне біз әйтеп үттек. Шуннан да біз аны карый күрә алабыз. Менә тамаша залына фестивальнең үзен карарга килүчеләр бармы? Атлыгып торалармы? Әлбәттә бар. Безнең менә фестивальдә быел 12 команда килде. Районнардан, Казаннан. Һәр команданың группа поддержкасы бар. То есть җанатарлары үзләрен туплыйлар, теге секторлар белән утыралар. Аннан билетларны да алалар. Әйбәт итеп. Һәм инде, пригласительный, бик күп кеше миңа яза, Рамил, ярыймы киләбез, 5 кеше. Үзегезгә үрнәк итеп кемнәрне аласыз? Кайда? КВН уйнаучылар арасыннан. Үзебезне инде. Менә бит әйбәт. Татар КВН ул менә, КВНнан айрыла ул. Ул менә Әйдә Шаярт булгач, Әйдә Шаярт исемен біз менә 4 ел элек уйлап чыгардык менә телевизор алдыннан. Хәзер біз менә Әйдә Шаярт брендын ничектер менә үзебезнең стильны ясыйбыз. Ничектер беләсезме менә яңа татарча юмористический продукт. КВНнан айрыла торган әзерәк. КВН ул икенче төрле, Әйдә Шаярт ул барыбер ничектер менә татарча, үзебезнең менталитет белән менә шундыйрак бара ул. Шулай да легендар юмор осталары итеп кемнәрне менә атар идегез сез? Миңа бик ошый, мәсәлән, Камызяки командасы. Сборная Камызякского края, Азамат Мусагалиев, шулар. Анарсын стендаперлардан Иван Абрамов бик ошый, менә Мәскәүләрдән инде. Безнең татарлардан Җавит абый, Җавит Шакиров юморы бик ошый безгә. Данир Сабиров бик ошый менә. Менә, между прочим, Вадим Шерегов ошый. Вадим, Крашнер командасы вообще мен фанат. Зебисы бик мощная команда. Әйтәсем килә иде. Мәсәлән, менә хәзер Вадим безнең Данирның командасында эшли. То есть шул театральный труппа ничек атала ул? Без аның белән бердәм сахнада, аның концертларында миниатюрлар күрсәтәбез. Җегетләр, бүген зур фестиваль, уңышлар, киләчәктә дә Әйдә Шаярт һәм гомумән татарча шаярулар яшәсен, үссен. Уңышлар сезгә. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, сезнең белән саубуллашабыз. Спортның стресска каршы тора алуын күпләрнең ишеткәне бардыр. Нервларыгыз какшаса, берәр нәрсә борчыса, спорт белән шөгыльләнеп алыгыз. Авыр уйлар үзеннән-үзе юкка чыгар. Бүген джиу-джитсу дигән спорт төре белән якыннан танышырбыз. Әлеге спорт төре профессионалларга да, үзе өчен шөгыльләнүчеләргә дә туры килә. Бу йомшак көрәш. Аны әле интеллектуаль көрәш дип тә атыйлар. Дошманны җиңер өчен аңа каршы тормаска кирәк. Бу джиу-джитсуның төп принципы. Нәрсә соң джиу-джитсу? Әйдәгез әле бу спорт белән якыннан танышып китик. Джиу-джитсу сугышу усталыгы һәм халыкара спорт көрәше төре. Аның нигезендә партерда көрәшү һәм авырттыра, буа торган алымнар тора. Бу спорт төре дзюдо, кудоканнан үсеп чыга. Соңрак күп санлы япон джиу-джитсу мәктәпләрендә үсеш ала һәм мөстәкыйль яшь система буларак аерылып чыга. Бразилиядә дә тарала. Бразильское джиу-джитсу это вид единоборства. Бразилия джиу-джитсу дошманны контрольдә тота торган көрәш төре. Дошман синнән зуррак, көчлерәк булса да, син дөрес техника кулланып, аңа каршы торып җиңә аласың, хәтта аңардан кечерәк булсаң да. Бу спортта каршы якка турыдан-туры һөҗүм итмиләр. Дошманның көчен аның үзенә каршы кулланалар. Бу принципны бер риваять бик яхшы аңлата. Акаяма исемле япон табибы бер вакыт агач ботакларының кар авырлыгыннан сынуына игътибар итә. Тал ботаклары сыгылма булганлыктан сынмый кала. Шулай итеп, дошманның көчен аның үзенә карата куллану принцибы барлыкка килә. История джиу-джитсу берет от
свое начало от самураев, которые начали разрабатывать эту систему. Джиу-джитсуның тарихы самурайларға барып тоташа. Бу системаны алар уйлап тапканнар. Соңрак ул Бразилиядә дә таралып, хәзерге халәткә килгән. Бу көрәш сәнгатьләре кебек үк джиу-джитсуда дошманнан саклану өчен барлыкка килә. Соңыннан спорт төре буларак үсеп җитә. Хәзер аның буенча төрле чемпионатлар уза. Мин дә джиу-джитсуның бер техникасын өйрәндем әле. Бу стойкадан дошманның артына күчү. Тренерның артына күчеп, аның миңа һөҗүм итү мөмкинлеген чикләдем, сулыш юлын капладым. Шуны да әйтеп китәргә кирәк. Бу көрәш булса да, монда җәрәхәтләр алып булмый. Чөнки сугу һәм каты ыргытулар юк. Алар җиңүдә роль уйнамый да. Спорт очень быстро прогрессирует в России и очень качественно. Спорт Россиядә бик тиз тарала. Безнең команда Team Стрела, Казан бүлеге. Без балалар һәм олылар белән эшлибез. Төрле әзерлекле кешеләр өчен төркемнәребез эшләп килә. Без югары класслы спортчыларны үстердек. Алар арасында Россия бөтен дөнья чемпионлары, җиңүчеләре, призерлары бар. Без һәр даим ярышларда чыгыш ясыйбыз һәм призлы урыннар алып кайтабыз. Чөнки спорт төренең үзенчәлеге шунда. Яхшы итеп үзеңне күрсәтеп була һәм ул зыянсыз була ала. Амплитудалы ыргытулар юк монда. Бу спорт төре профессионалларга да, үзе өчен шөгыльләнүчеләргә дә туры килә. Ул йомшак көрәш, шуңа да универсаль санала. Джиу-джитсуны шулай ук интеллектуаль көрәш төре дип тә атыйлар, чөнки капкын алымнар бик күп. Аларны кулланып, үзеңнең көчлерәк дошманны җиңеп була. Нигездә, менә шундый фәлсәфә ята. Россиядә яңа ел бәйрәменә куела торган беренче чыршыларны алма, конфетлар белән бизәп сата торган булганнар. Беләсең килсә, Һиндстанда гомумән чыршы түгел, ә манго агачын бизиләр икән. Хезмәттәшебез Галина Харрасова төрле илләрдә чыршы бизәүнең нечкәлекләрен барлаган. Кызык дөнья сәхифәсе һәр вакыттагыча бик кызыклы булыр. Галина, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Инде кышка аяк атладык. Сизәсезме, ишетәсезме, яңа ел рухы якынлаша. Бәйрәмнәр тизрәк килеп җитсен өчен аңа әзерләнергә кирәк. Иң элек чыршы бизәргә. Аның ясалмасын хәзер үк чыгарырга мөмкин. Ә шунысына иртәрәк хәзер бизәсәң, яңа ел төненә кадәр инәләре куелып бетәчәк. Аның каравы башка илләрдә чыршы нарат дип тормыйлар. Башка агачны алып бизиләр. Әдә Һиндстанда манго һәм банан агачларына гирлянда һәм уенчыклар кертелә. Я булмаса Анголия майшүмәкләренә ут төртелә. Гадәттә Һинд халкы үзләренең ут фестивалендә Дивали бәйрәмендә шулай эшли. Һиндстаннан Грузияга юл алыйк. Биредә чыршы бизәү гадәте киң таралган. Хәтта бәйрәм алдыннан чыршы базарларда эшли. Алар белән янәшә милли агач челаки сатыла. Икенче төрле бу юнылган чикләү агачы инде. Аны артык бизәргә дә кирәк түгел. Агачның юнылган кәүсәсе булай да купшы һәм матур була.
Япония үзенең икебан ясау сәнгате һәм кәрле агачлар бонсайлар үстерү белән данлыклы ил. Яңа ел агачына килгәндә алар шулай ук оригиналь, шыршы урынына кадаматсу дип аталучы композиция ясыйлар. Беренчедән, бу бәйләмдә күңелеңә яткан төрле үсемлек чәчәкне кулланып була. Икенчедән, ул күп урын алмый, үзең ясаган очракта эксклюзив табыла әле. Аннары шыршы бизәр өчен биредә ул үсми диярлек. Кадаматсуны ясау өчен уңышлы көндә бар икән. Ул 13 декабрьгә туры килә. Бәйрәм композицияләре гадәттә ишек алдында урнаштырыла. Кытай илләрен исә бу чорда мандарин я әфлисун агачлары бизи. Алар кояшны символлаштыра, яңа ел рухын исти. Әлбәттә, зур агачны өйгә кертеп булмый инде. Шуңа күрә бәйрәм өчен махсус аларның декоратив чилмәктә үсүчләре сатыла. Бизәүгә килгәндә кызыл тасмалар, кәгазьдән киселеп ясалган уенчыклар киртелә. Сезгә ничектер, әмма мин үземә менә шундый агач бүләк итүләрен теләр идем. Матур бит. Манго, банан, чечелаки, мандарин агачлары яинде кадаматсу композициясы булсынмы, алар барысы да бер бәйләмне символлаштыра. Без төрле әмма мугҗизага, якты киләчәккә ышаныч һәрберебездә көчле һәм ихлас, бигрәк тә яңа ел алдыннан. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе чаршыларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын. Яңа ел җитә бит җәмәгать. Шыршы бизәдегезме әле? Әллә сез дә безнең кебек салат әзерлисезме? Аш-су остасы Резидә Хөсәйнова тәкъдим итә торган рецептлар бәйрәм табыдына үзенчәлекле ямь өстәр дип уйлыйбыз. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән бик тәмле салат әзерләрбез. Ул инде бәйрәм өстәлләренә дә, һәм инде туган көннәргә, юбилейларга да бик матур өстәлнең күрке булып торыр бу салат. Аның өчен безгә гөмбә кирәк булыр. Маринатланган гөмбә алдым, пешкән бәрәңге, пешкән кишер, пешкән тавык ите, тозланган кыяр, яшел суган һәм инде сыр. Салатыбызны җыяр өчен мин шундый савыт алам. Иң беренче гөмбәбезне шулай башын аска каратып тизеп чыгам. Хәзер эре уыштан бәрәңге уабыз. Бәрәңге өстенә шулай әзрәк майонез сипеп җибәрәбез. Хәзер кыярны да шулай эре угыштан уабыз. Маринатланган кыяр бу. Әз генә шулай майонез салып җибәрәбез. Бик әз генә, күп кирәкми. Шулай гына.
һәм инде кичерне дә шулай өре угыштан уабыз. Хәзер инде безгә тавык ите кирәк була. Тавык итендә шулай шакмаклап турыйбыз. Сырны инде мин алдан уып куйдым. Менә салатыбызны шулай катлам-катлам ясадык. Хәзер инде без аны шулай тәлинкә белән каплыйбыз. Һәм әйләндерәбез. Хәзер инде без анарга шулай петрушка яфракларын тезеп чыгабыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, урман аланы дигән салатыбыз әзер булды. Истәләребез түгәрәк, табыннарыбыз мул булсын, исән сау булыгыз. Интернеттагы фотома куйганнар тик 3 лайк. Мин ямсыз инде алайса, түгел мактауга лайк. Шулай дип елый алмас, туктатып булмый һич тә. Ярый әле ул лайклар 100-гә җиттеләр кичкә. Йылдыз Шарапованың шаян шигырьләрен искә төшердек. Киләсе сюжетыбыз да аңа багышланыр. Йылдыз Шарапова исемен ишетүгә балалар да, олылар да шигырь дөньясына эләккәндәй була. Нәниләрнең үз телендә язганга күрә, балалар аны үз итә. Сабыйларда шигърияткә мәхәббәт уятканга, ата-аналар аңа рәхмәтле. Чөнки Мустафа безнең 5 яшеннән Йылдыз апаның шигырьләрен укып, өйрәнеп, төрле конкурсларда катнашып, гел беренче урыннар гына алып килде. Шуңа күрә Йылдыз апа рәхәтләнеп Мустафаны әлеге кичәгә үзенең иҗат кичәсенә чакырды. Һәм без Мустафа белән икәү, хәтта ки бүген икәү әни турындагы әни йөрәге дигән шигырен сөйлибез Йылдыз апаның. Бала телен тоемларга, аның хылкын, табигатен белергә, самими күңелле булып, сүз тәмен сабыйлар йөрәгенә җиткерергә бик сирәкләр генә сәләтле шул. Абдулла Алиш премиясе лауреаты буларак безнең гимназиядә еш була. Нинди генә чара үткәрсәк тә без аны чакырабыз. Чөнки аның шигырьләре балаларга аңлаешлы, якын, балалар теле белән язылган. Шуңа күрә менә Йылдыз Әдипованың шигырьләрен балалар яратып куйлар. Һәм әлбәттә инде ул безнең дәреслекләргә дә кертелгән. 20-нче гимназиядә Алиш Фарислар исемле музей эшли. Йылдыз апага Алиш премиясе иясе буларак анда почмак оештырганнар. Биографиясы, иҗаты, китаплары белән укучылар рәхәтләнеп таныша ала. Шагыйрәнең Тукай клубында узган иҗат кичәсенә күпләр балалар белән килгән. Тәмле сүзләр дигән кичәгә ничек килми кала алам инде мин. Чөнки бу тәмле сүзләр дип аталган китапта бик матур тәмле сүзләр дигән шигырь бар. Йылдыз аны миңа атап яздым дип әйтте. Һәм китабына менә шушы матур итеп язып китереп тә бирде. Инде бу тәмле сүзләрне минем анагым рәхәтләнеп бүгенге кичәдә өйрәнде, сөйләячәк. Шуңа күрә Йылдыз безгә бик якын, бик кадерле, чөнки бит ул киләчәк өчен эшли, балалар өчен эшли. 5 яшендә укый башлый, мәктәптә язарга өйрәнгәч, каләм тибрәтергә керешә. Беренче шигырьләрен октябрятларга, Муса Җәлилгә атап язган. Илһамны бөтен җирдән алам, тормыштан, яшәүдән. Яхшылык эшләүдән, яхшы кешеләр белән очрашудан. Мин гомумән энергетикага ышанам. Әйбәт энергетикалы кешеләр янымда булырга тырышам. Мин оптимист. Мин төртеп аударсалар да сикереп тора торган, үземдә кай вакытта теге бар бит әле, курчаклар бар иде, алар арасында тора, шушындый. Мин пружина димин үземне, әйме, башына баскан сайын бигрәк сикерә. Кемдер ашуын да китерә сүздә юк, әйме, ләкин үзең өчен бик рәхәт. Менә шул турыда бер шигырь, мин үземнән зур түгелмен. Бар тик үзем кадәр. Кичерегез кемнәргәдер зуррак күренсәм әгәр.
Мен өзімнен кішкене де бола алмайым әлбәтті. Сүзлеріне ісім кетмей ғайбәтке. Құрқақ дейіп кемсетмәгіз, ұятсызлардан қашсам. Йылдызларға бойым жете, аяғы шына бассам. Милләткә күрсәткән хезмәтләре, игелекле иҗаты өчен Йылдыз Шарапова Татар конгрессының медале белән бүләкләнде. Йылдыз апа республика балалары өчен шагыйрә ана булса, үзенең 5 баласына ул газиз ана. Улы Сәйдәштән музыкаль котлауда яңгырады. Балалар үшін язылған шагыйрәләр, олар бір қошына қартаймы. Олар һәр вақыт балашақта қалашақ. Шуңа күрә Йылдыз Әдиповнаға да киләчәктә уңышлар телибез. Һәр вақыт инде иҗат каләме тутыкмасын, балалар үшін язсын, чөнки тема һәр вақыт бар. Балалар аны күрергә, аңларга һәм балаларга җиткерә генә белергә кирәк. Йылдыз Әдиповның бу булып чыга. Туған тілімізді сақлауда, яқлауда енді шушынды өзімнен ілішкіртсем, мен бек шат болар едім. Мына шушы нәтижесі болсын. Гіл танышлық болсын. Біз ең зор қиялым шушы, ең зор тіләгім шушы. Чүнки мен 4 мала яғнесі. Һәм бір қыз. Мен бүгін балдамайдағына езәм, жамағат. Ол бірсінен бірсі шибер қызлар білсәгіз, алып барушысын айтасың мұ? Қонақларын айтасың мұ? Зүлфия, мен әшілі алмын башым әйләні тілім күрмәкліні дәуам едін қаршын. Бүгін бізді қонақта Татар қызы бәйгісінің 19-шы елғы жеңушісі, программа директоры Азиля Әйюпова, Татар қызы бәйгісінің қатнашушылары Зәрина Әглиуллина һәм Камиля Сөнгатова. Қызлар, йылдызлар, саумысыз, қош келдіңіз. Неше хәлләрегез? Азиля, менә синнән башлыйк, син программа директоры, 19-нчы елгы җиңүче. Бәйге инде финишка якынлаша. Кайда качан без 2022 Татар кызы җиңүчесенең ачыклаячакбыз? Бүген бу елны безгә шундый зур сәхнәдә чыгыш ясау насыйп булды. 11 декабрь, пирамида, кичке сәгать 6. Барыгызны да көтәбез зур тамашага. Инде Бүтін республика бойынша жиылып алған 11 қызыбыз, 11 финалист қызыбыз шушы сәхнәдә чыгыш ясыйчак. Демәк, республика данын яклаучы һәр районнардан инде сайлау үтеп финалга 11 кыз чыкты, шулай бит? Республикабызның 44 районыннан 11 кыз финалда катнашачак. Заманымда минем дә әлеге бәйгедә катнашырга теләгем бар иде, ә менә хәзер дә шулай мул. Мен үземнең кияүдә икәнемне искә төшердем дә, кияүдәге кызлар катнаша алмыймы бу бәйгедә? Әйе, безнең чикләүләребез бар. 18 яшьтән 26 яшькә кадәр булырга тиеш һәм инде кияүдә булмаган кызларыбызны бәйгедә катнашырга чакырабыз. Аңлашылды. Камиля, сорау сиңа, кайсы районның данын яклыйсың һәм бүген көндә эшлисеңме, укыйсыңмы? Мин Лаиш районыннан якларга килдем. Ике җирдә белем алам. Берсе Идел буе спорт, физик культура һәм туризм университетында укыйм, һәм медицина көллиятендә белем алам. Афәрин. Безнең 3нче кызыбыз, ул да булса Зәринә. Зәринә, син кайсы райондан яклыйсың? Мин Казан шәһәрендә тудым. Татар гаиләсендә тудым. Бәлки үземнең гаиләм турында сөйләп китимме? Рәхмәт. Минем иң зур теләгем ул минем гаиләм һәм төп көчем ул минем әнием. Менә татар хатын кызына хас булган сыйфатларын туплаучы ул минем әнием. Һәм минем иң якын җанатарым ул минем игезәк сыңарым. Мәдинә исемле сеңлем бар. Сез бер-берегезгә охшашлармы? Бер тамчы су кебек? Бик каты охшаш. Анда катнашасы киләдер бит. Яки катнашамы, сез бер-берегезне алыштырып бирәсездер әле, юкмы? Юк, андыйга әле килгәнебез юк. Әлбәттә, ул минем өчен терәк, ул минем өчен ярдәмче һәм финал көнне дә ул миңа булышачак. Бу бәйгедә ничек катнашырга булдыгыз? Кайдан ишеттегез? Бу сезнең хыялыгыз идеме? Ничек? Яки әйттеләр, бар әле Камиля татар кызында катнашып кайтты. Зәринә, бар инде син дә катнашдың. Ничек менә әлеге бәйгегә килдегез? Татар кызы бәйгесе белән мин күптән инде таныш. Ул бит инде 2011 елларда Чиләбе
шәһәрендә башлана. Һәм шуннан соң Екатеринбург, Пермь өлкәләре кушыла. Башта Россия күләм статусына ия булса, ул инде аннары халыкара статусына ия була. Шуннан соң ул безнең гәдә килеп җитә. Менә безнең авылда татар кызлары өчен махсус түгәрәк бар, шуннан белдем. Аннары социаль ситәләрдән карап белдем. Апам катнашкан иде 2013 елда. Менә быел инде үзем катнашырга теләк белдердем. Зарина, син? Білесізбе, менің шундай шәхси сәбәбім булгандыр дип уйлыйм. Менә былтыр, бір ел элек минем дәвәнием кызганычка каршы шушы дөньядан китте. Һәм менә шушы якын кешемә багышлап, шушы катнашуымны мин аңа багышладым дип әйтеп була. Ул исән чакта шушы бәйгедә катнашуымны эндәде. Ул мине әзерләде дә. Чөнки ул бик матур итеп җырлыйдыр, рәхәтләнеп татар телендә без аның белән аралашадырык. Һәм төрле аш-су пешерергә дә ул мине өйрәтте. Бик шундый бөек татар хатын-кызы буларак ул минем өчен дә бик зур үрнәк булды. Һәм хәзерге вакытта менә үземнең дәвәниемнең исемен йөртеп дип, менә шушы бәйгедә катнашырга булдым. Һәм финалга узуым да миңа калса менә дәвәнинең бүләге дип уйлыйм. Бу бәйгенең әле бер традициясе дә барлыкка килгән. Димәк, кайсы төбәктә җиңә кыз, шул төбәктә тамаша, әлеге финал үткәрелергә тиеш. Дөрес бит? Әйе, бу инде безнең халыкара этап турында хәзерге вакытта без республика күләм бәйгене уздырабыз. Бу елны инде шуны әйтеп узасым килә, 1000-нән артык гариза кабул иттек. Бөтен республика буенча менә 11 кызларны карап, инде 11 декабрь 11 кызыбыз сәхнәгә чыгачак шунда. Сөйләгәнчә бер тапкыр күрүң хәйрлек ди, экранга күз салыйк. Кайбер сынауларны күрдек. Без видеода гомумән кызларны нинди юнәлешләрдә сыйлар, ничек аларны менә сайлап алалар, нәрсәләргә игътибар ителә? Безнең инде гадәттәгечә аш-су этабы була, кул эше һәм инде интеллектуаль этап дип атыйбыз. Бу елны безнең интеллектуаль этап шундый үзенчәлекле форматта узды. Кызлар күренекле ханымнарны проект форматында яклап безгә тәкъдим иттеләр. Һәм инде 11 декабрьдә сәхнәдә шушы күренекле ханымнар 11 генә кыз түгел, тагын 11 күренекле ханым чыгачак сәхнәгә. Димәк, алар сәхнәдә шушы ханымнар турында сөйләшәкләр. Тагын нәрсәләр белән байтылачак 11 декабрьдәге татар кызын сайлап алу чарасы? 11 декабрьдә безнең шулай инде махсус Кунакларыбыз да булачак. Ул инде эстрада йолдызлары һәм инде шулай да безнең 11 кызыбыз иң мөһим һәм иң нык балкучы йолдызларыбыз булыр дип өметләнәбез. Амин бүрек. Җиңүче димәк инде халыкара этапка үтәчәк. Шулай бит? Һәм Татарстандан яклаячак. Кызлар сезгә нәрсә уңышлар гына телисе кала. Тик аңчы бер сорау бирәс килә. Үзара көндәшлек сизеләмсең? Яки сез дус татумы? Юк, без бик дуслар кызлар белән, безнең шуның хәтле дуслар кебек мөхит. Без һәр көнне менә шушы бәйге чаралардан соң бергәләшеп җыелабыз да, менә көндәлек яңалыкларны, безнең хисләребезне аралашабыз. Һәм миңа калса, андый мөхит ул бик уникаль, андый юк. Эштән генә барыбер, мин җиңсәм дип янасыздар идеме? Юк, без моны бер төрле бәйге иттереп кабул итмибез. Менә һәр беребез өчен шәхси яктан, һәр яктан шәхес буларак үсү итеп кабул итәбез. Лидер тәҗрибә, булау шулай бит.
Гадәттә кызлар оныталар бәйгегә килгәннәрен. 11 декабрь, финал көнендә инде шулай ук алар без бит әле бәйгедә, бу бит әле бүген җиңүче булачак дип шулай искә алып. Бәйрәм кебек кенә онытып җибәрә. Яра, Амин Бүрек, бәйгедә дә, тормышта да уңышлар теләп калабыз сезгә. Рәхмәт сезгә. Жайында кышында бер төстә бу чыршы түгел, чыршы турында сүз бармы бер шылма. Кулларында менә шаңгы таяклары тотып йөрүчеләргә сезнең дә юлыкканыгыз бардыр. Скандинавия йөреше бездә соңгы елларда бик популярлашып китте. Баксаң, ул узган гасырның 30-нчы елларында ук барлыкка килгән икән. Яшьлек һәм матурлыкның нигезе сәламәтлекне ныгыту. Скандинавия йөреше гап-гади йөрү генә кебек, файдасы булсын өчен шактый тырышырга кирәк. Аның үзенчәлекләренә игътибар итик. Сезгә кайчанда булса, төз йөре, туры атла, йөрешең матур түгел дигән кисәтүләр булмыйча калмагандыр. Баксаң, эш матурлыкта түгел, сәламәтлектә. Юкка гына яшьлек һәм матурлыкның нигезе сәламәтлек дип әйтмиләр. В первую очередь в улучшение настроения. Сәламәтлекне ныгыту һәм яшьлек гомерен озайту өчен бу шөгыль бик файдалы. Кан басымы рәтләнә, кандагы шикәр микъдары кими, ашказан эшчәнлеге җайга салына. Тик күпме йөреп тә файдасын күрмәдем диючеләр юк түгел. Һәр эшнең дә үз кагыйдәсе бар шул. Таякны гына алыйк. Скандинавия йөрешенә билгеләнгән таякларда махсус перчатка бар. Кул чуклары дөрес хәрәкәт итсен өчен кирәк ул. Кемнәрдер чаңгы, трекинг таяклары ярый дияр, тик алай түгел. Трекинг таягы сәяхәтчеләр өчен эшләнелгән. Ул тауларда йөрүчеләргә уңайлы. Скандинавия йөрешенә бирелгән таяклар кендек турысыннан булырга тиеш. Дөрес һәм уңайлы йөреш биредә мөһим. Кул алга киткәндә кулны кысарга, артка киткәндә йомшарырга кирәк. Башта табанга, аннары аяк очларына басарга. Уртача темп белән атлагыз. Тын алу авыр булырга тиеш түгел. Кышын имгәнүләрдән саклану максатында аяк киемен дөрес сайлауы сорала. Табаны таймас өчен аның ылтаны кабарынкы булсын. Өс киеме һава торышына карап сайлыйбыз. Термокием, флис тукымадан тегелгән кофта һәм куртка. Кием хәрәкәтне шикләмәслек дәрәҗәдә иркен булырга тиеш. 3 километра, финиш прямо, на бег не переходим. Җәяү йөргәндә кеше организмындагы мускулларның 40, йөгергәндә 65, велосипедта йөргәндә 70% хәрәкәткә килә. Скандинавия йөреше вакытында 90%. Ләкин моның өчен әлбәттә техниканы дөрес башкару лазым. Первое место у нас занял в номинации 5 километров, занял Дмитрий. Кешеләр шулай уйлый да бит. Табиб коткара, гомерне озынайта дип. Ләкин әгәр ул үзе дә көч куймаса, табибта дәвалану күп акчалар түгүдә, кеше сәламәтлеген 100% кайтара алмый. Шуңа күрә көненә 8-10 мең адым гына атлау да йөрәк кан тамырлары авыруларыннан саклап калырга ихтимал. С палками хожу каждый день, вечером, да, по вечерам 1 час, с 5 до 6 вечера. Вот, так что мне очень нравится. Это даже хорошо для похудения. Для здоровья. Для здоровья, да. Мин таяк белән йөрим. Приют Кудусының группасына, авиастроительный районда. Безнең бик матур группабыз, дружный, бик тату, палка белән йөрү бик булыша. Беренче былтыр бастым. Занятиягә йөрим инде мин гимнастикага 5-нче елымда. Аллаға шөкер, бүтін кішіге зур сәлемәтлік болсын, матур итеп таякларга басып, сәлемәтлек өчен хуҗаларыбызга бик зур рәхмәт. Безгә шундый условиялар бирәләр. Разия Хәсәнова биредә иң олысы, аңа 86 яшь, һәм үзен ул бик яхшы хис итә. Тимур Демин әйткәнчә, былтыргы уңышлы чарадан соң быелгы эшебезне дәвам итеп нәтиҗәсендә күрәбез. Кешенең булай актив булуы безне сөендерә генә. Когда мы говорим о здоровье, обычно все мы. Сәламәтлек дигән сүзне әйтүгә үк дарулар, укол, табиблар, хастаханә күз алдыбызга килеп баса. Баксаң, сәламәтлекнең 15% гына табиблардан тора. Калганы тирә-як мөхит, яхшы яки начар гадәтләр, җыеп әйтсәк, яшәү рәвешенә бәйле. Әлбәттә, укол даруларның файдасы да булмый калмас, тик физик күнегүләр һәм дөрес яшәү рәвеше нәтиҗәлерәк булачак. Әлбәттә, инде үз мөмкинлекләреңә, сәламәтлегеңә карап шөгыльләнү зарур.
25-тәге белән 70 яшьтәге активлык төрле була. Скандинавия йөрешендә яшь шикләре юк. Җәйме, кышмы мөһим түгел. Һәр ел фасылының үз матурлыгы белән хозурланырга мөмкин бит. Күп вакытыбыз эш урында үтә. Бер генә сәгать булса да, үзеңә, күңел халәтеңә игътибар итү кәефне яхшырта. Саулармысыз, хөрмәтлеләр, без вакыйда иман аны үтәргә кирәк, очрашырбыз дидек. Менә очраштык та. Кайнар сәлам дибез сезне, мөхтәрәм телевизор караучылар. Манзара тапшыруының икенче өлешендә без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова үзебезнең хезмәтебезне дәвам итәбез. Хезмәтебез белән сезне сөендерә алуыбызга, сезне шатландыра алуга, сезгә файда китерүебезгә без дә сөенәбез. Татар халкы элек-электән хезмәт сөючәнлеге белән дан тоткан. Барыбызның да эшләре уң булсын. ТНВ каналында мюзикл төшерү процессы кызганнан-кыза барып дәвам итә. Әйдәгез әле, кирип карыйк әле. Нәрсә эшлиләр икән анда? Яңа ел кичендә күрсәтеләчәк Хәситә мюзиклының төшерү процессын Айгиз Мәдияров күзәтте. Безнең инде әниләр турында бик күптәннән җыр язрасыбыз килгән инде. Күбесенчә инде менә дуэт иттереп җырлыйсы килгән инде, чөнки аерым җырлар бездә бар. Салават Миннеханов һәм Гүзәлемнең яңа клибын беренчеләрдән булып Гөлнур Габдрахманова күрде. Казанның тарихи үзәгендә урнашкан Волков урамына барырга тәкъдим итәбез. Әлеге урамның исемен ишеткәч, кайберәүләр хәтта куркып куялар. Бу урамда төрле вакыйгаларны күргән йортлар сакланган, аның тарихы белән хезмәттәшебез Лилия Гыйззәтуллина таныштырыр. Урам буйлап барганда вакыт тукталып калгандай була. Чөнки монда революциянан, Бөек Ватан сугышын һәм башка бик күп вакыйгаларны күргән күп кенә биналар сакланган. 1927 елга кадәр ул икенче тау урамы дип йөртелгән. Бүген без Волков исемендәге урамның тарихы белән танышырбыз. Казанның иң иске урамнарының берсе бу. 1927 елда аңа Казан шәһәр советы комиссиясы тарафыннан Иван Николаевич Волков исеме бирелә. Иван Волков революционер, большевиклар партиясе әгъзасы. 1803 елда Глазов өязендә туа. 1913 елда Глазов гимназиясын тәмамлап, Казан университетына укырга керә. Революцион хәрәкәткә үсмер чагында ук кушыла. 1917 елда Казанда Кызыл гвардияның үзәк штабы төзелә. Волков аның җитәкчесе итеп билгеләнә. Революциягә кадәр ул туберкулез белән авырый. 1919 елда озак вакытлы авырудан соң вафат була. Монда яшәүчеләр бу урамның 200 еллык тарихы барды. Элек биредә күпер булган, һәм аннан сөт ташучы, чүпчәр җыючы арбалар йөргән, юлларга кызыл кирпеч төшәлгән була. Әлеге 3 катлы зур тәрәзәле бинада 5 номерлы лицей урнашкан. Ул барокко һәм классицизм стильләрендә 1912 елда төзелә. Иң элек монда хатын-кызлар училищесы урнаша. 1918 елда Карл Маркс исемендәге интернациональ батальон урын ала. Бөек Ватан сугышы елларында хәрби госпиталь эшли. Волков урамы 42 йортта 1910-15 елларда профессор, химик, ТССРның атказанган фән эшлеклесе Алексей Богородский яшәгән. Әлеге бинада булучылар бүгенгә кадәр сакланучы 19 гасыр атмосферасына саклана. Бераз алгарак үткәч 46 номерлы йортны күрәбез. Ул Ульянов йорты. 1906-1908 елларда монда шагыйрь Велимир Хлебников яшәгән. 1929-31 елларда композитор Саулик Сайдашев монда торуы билгеле. Халык архитектура сүрнәгендә төзелгән әлеге бина тарихи архитектура һәйкәле. Мең 1711 елның 6 декабрендә җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Александр Данилович Меншиков хөрмәтенә Петр I тарафыннан Петербургта беренче тапкыр фейерверк атыла. Фейерверк җибәрү традициясе Россиягә Голландиядән килгән. Алдагы минутларда тагын да көтелмәгән дөнья яңалыклары белән танышырбыз.
Ставрополье крайында яшәүче волонтер Екатерина Самойленко Кабарда-Балкарда алгы тәпиләре зәгыйф каштанга кушаматлы этне коткарган. 1 ел элек ял иткәндә Заюкова авылы тирәсендә җәрәхәтләнгән эт бар дигән хәбәр килгәч, Екатерина ире белән шул этне эзләргә китә. Когда приехали на базу, нам, в принципе, не пришлось даже его искать. Безгә аны эзлисе дә булмады. Ул үзе безнең яныбызга елмаеп килеп чыкты. Әйтерсең, безне генә көтеп торган. Этне Георгиевск шәһәрендәге ветеринария клиникасына алып баралар. Мәхлукның бер тәпие сынган, икенчесенең сеңерләренә зыян килгән, тәнендә 2 пуля табалар. Әлеге җәрәхәтләргә ел чамасы дигән фикергә киләләр. Ставрополь крайында эткә тулайым дәвалану мөмкинлеге булмаганга, кыз аны Подольскка алып кайта. Каштанкага операция ясыйлар, тернәкләнү курслары билгелиләр. Берничә операциядән соң эткә аякка басарга инструктор-реабилитолог Анастасия булыша. Сул тәпиен тернәкләндерергә кирәк. Соң аягында каштанка ныгытып йөри, ди Анастасия. Мәскәүнең Кызыл мәйданындагы ГУМ шугалагы быел 17-нче сезонын ачкан. Тантаналы ачышта Россия башкаласы кунаклары һәм халкына Татьяна Навканың Шахерезада быз тамашасының үзеген тәкъдим иткәннәр. Шоуда фигуралы шоу сталары Камиля Вәлиева, Никита Кацалапов һәм Виктория Синицына катнашкан. Әкият персонажларын Филипп Киркоров, Валерия Жасмин һәм Тимур Родригес тавышландырган. Шулай Кызыл мәйданда ГУМ ярминкәдә ачылган. Биредә милли сувенир, чыршы уенчыклары һәм рус халык кәсепчелеге товарларын теләге булган һәркем сатып алырга мөмкин. ГУМ шугалагы 28 февральгә кадәр һәр көнне иртәнге 10-нан кичке 11-гә кадәр эшләячәк. Яңа гасыр телеканалы 20 ел эфирда. Аның бай тарихы игътибарга лаек. Истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз, үткәндәгеләрне күңелдә яңартып, киләчәккә якты өметләр белән хәрәкәт итәбез. 20 ел Татарстан Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2007 елның 6 декабрендә Казан театр училищесы 85 еллык юбилейын билгеләп үтте. 3 елдан Татарстан кыш бабайы Аланец уеннарында җиңү яулады. 2011 елның бу көннәрендә Казанда Елена Малышева «Онкодозор» акциясын үткәрде. Шуннан соң 3 ел узгач, Әлмәт Татар дәүләт драма театры 70 еллыгын уздырды. 2016 елның бу көннәрендә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев турында китап басылып чыкты. 2019 елның шушы көннәрендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Таиланд корольлегенең Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле вәкиле белән очрашты. Безнең кунакларыбыз татар эстрадасының бик күркәм, сөйкемле парларының берсе. Тик тормас парлары дип әйтәсе килә, тик тормыйлар алар бер дә күрсәтмәсен. Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар. Алар белән бергә әле анимация ясаучы студияның җитәкчесе Айнур Дәүләтов та килде. Саумысыз, хуш килдегез. Хәерле көннәр. Менә тик тормаслардан башлыйк әле менә. Күрсәтмәсез чыгарып актив һәр юнәлешендә кылышларга җыйнасыз. Күпләр яңа елга менә бер ай калгач кына әзерләнә башлый. Яңа гасыр телерадио компаниясе һәм сез үзегез ел буе әзерләнәсез, менә яңа ел башланды, киләсе елга әзерләнәсез. Әлеге мюзикл төшерү тарихы ничек башланып китте? Ничек сезгә юлыктылар? Беренчедән безнең өчен бик зур дәрәҗә, безне мюзиклга чакырганнары өчен инде менә шундый сценарий безгә чыгарып куйдылар. Без аны укый башлагач, ул гел шундый кызыклы, шундый теге вакыт үзгәрә тора. Әйтәм, безнең рольләр нинди микән? Безнең рольләр гади, без гаилә, ләкин безгә хас булмаган әйе шундый гаилә, ул без теге ачуланышабыз. Ачуланышабыз һәм инде аерылышырга торабыз. Әйе. Ну, ачуланышырга өйрәндек менә хәзер шулай. Шап килә күрмәсен. Кайбер чакта шушы хәтта текстларны кулланып теге өйдә дә кертеп җибәрәсең шул. Димәк, сездә үзегез түгел, исемнәрегез башкадыр бит? Юк, исемнәребез безнең шулай ук кала. Салават белән Гүзәл инде без. Бәләкәчегездә катнашам әллә? Юк, ләкин безнең бар кыз
кызыбыз Әминә һәм улыбыз Илгиз. Алары үзегезнеке түгел. Алары юк. Башка кемнеке әле? Сез әйткәндә Салаватның бик хыялы инде. Теге улы булсын дип инде менә репетировать итәбез кинода. Әнеңне тыңла. Дигән сымадыр. Аллаһ Тәгаләнең амин вакытына туры килсен. Килешәмесез сезнең усал ролегез менә әзрәк үзегезгә якынмы ничектә? Мин мондый да була беләм икән дип уйландырмыймы? Ну, без репетировать иттек. Чөнки монда бит зур команда, бездән тыш бит әле, без бит әле теге уйнаудан тыш монда операторлар, режиссерлар һәм башкалар бер 15ләп кеше безнең съемочный группада. Һәм инде без ялгышсак, бөтен әйберне яңадан төшерәбез. Оператор ялгышса, бөтен әйберне яңадан төшерәбез. Һәм инде әлбәттә безгә 100% ятларга кирәк, бөтен әйберне өйдә репетировать итеп инде. Һәм инде без шундый бер организм сыман, бер команда сыман шулай эшлибез. И һәрбер кеше үзенең ответственностьны сизә. Һәм яңа ел көнендә, Алла бирсә, яңа гасыр телерадиокомпаниясының тамашачыларын әлеге мюзикл белән сөендерәчәксез. Үзебез дә зарыгып көтәбез. Ләкин бик кызык булачак. Төшерелеп биттеме сезнең эшләр, юкмы? Юк әле, хәзер иң мөһим бер сцена калды, без аны төнне төшерәчәкбез. Һәм аны әйттеләр сәгать 9-дан иртәнге сәгать 3-га хәтле төшерәчәкләр. Әле ул туры килә бит әле иң салкын көнгә анда, миңа калса 25 градус булырга тиеш дип беләбез. Белмим ничек түзербез микән, но 3-4 трико киеп барабыз инде урамда төшерәчәк. Сез булдырасыз, димәк, яңа ел төненә әле съемка дәвам итә. Шулай ук шушы көннәрдә сезнең бик зур вакыйга булды. Әнием клибына, әнием Әниләр бәйрәменә сезнең әнием клибы дөнья күрде. Менә шуның турында сөйләгез әле. Бу сезнең гаилә өчен генә вакыйга түгел, бу әлбәттә бөтен әниләр өчен дә, бөтен тамашачылар өчен дә зур вакыйга булды. Без инде әниләр, әнием дигән җырны чыгаргач, ул инде шундый позитив, күбесенчә бит инде әни турында җырларлар моңсу бит инде, әйбәт. Шундый позитив җайлы, һәм инде без аны интернет челтәрләренә урнаштыргач, күпләре шушы җырга үзләре клип төшерә башладылар, гаиләләре белән, әниләре белән. Һәм әйтеп карале, бу җырны күтәреп алды бит тамашачы. Әйдәле без моңарга да клип төшерәбез дидек тә, һәм инде шушы клипны инде без үзебезнең туганнарыбыз белән, әниләребез белән, әтиләребез белән, апайларыбыз белән төшерергә булдык. Сез төшергәнсез, ә без карарга булдык, игътибар экранга. Әниләр көненә бүләк итеп танылган җырчылар гаиләсе Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем әнием җырына клип премьерасын тәкъдим иттеләр. Безнең инде әниләр турында бик күптәннән җыр яздырасыбыз килгән инде. Күбесенчә инде менә дуэт иттереп җырлыйсы килгән инде, чөнки аерым җырлар бездә бар. Һәм инде шушы әнием җырын ничектер шундый позитив формада җиткерәсе килде. Клип җырчыларның төп йортларында төшерелә. Башта Азнакайга, аннары Әлмәткә юл тоталар. Шушы клипны да без архив иттереп үзебезнең гаилә турында төшердек. Әлбәттә бездә эксклюзив шунда ул клипта безнең бөтен туганнарыбыз, менә Салаватның бер туганнары, минем бер туган сеңлем төште һәм безнең әниләрбез әлбәттә инде. Һәм бүген алар да менә килделәр премьерага, алар да беренче тапкыр бу клипны караячаклар. Ничек бар шулай төшерәбез, ничек без кайтабыз менә гомумән теге безнең тормышыбызны төшерәбез дип инде. Һәм инде бик уңышлы килеп чыкты. Һәм инде бүген без клипбызны тәкъдим итәчәкбез. Туганнары, әниләре клипны әле дә күрмәгәннәр икән. Барсы да премьераны 4 күзләп көттеләр. Барлык туганнар күрсәтегез инде, күрсәтегез, мен әйтәм, менә 26 ноябрьдә нәкъ әниләр көне алдында мен әйтәм, бөтенегезне җыябыз һәм шулай премьер ясаячакбыз. Интрига. Әниләре өчен бу яңа тәҗрибә булганлыктан төшәр алдыннан каушаганнар. Әни инде ул ничек бар шулай уйный. Каушасак та бик куанып кабул иттек, ничек булыр микән инде дип. Но бик тиз генә вакыт аралыгында ничек бар, менә гап-гади. Ниндидер ясалмалык та юк. Менә шулай итеп, мотор гына итеп, өйдә ничек каршы алабыз, ничек табыннар әзерлибез, балалар белән альбомнар караган, менә бәйрәмнәр бергә уздырган, менә шундый әйберне тиз генә төшереп куйдылар инде. Менә хәзер инде бүген шуның җимеше. Бүген безнең өчен бик куанычлы хәл. Безнең беренче дип әйтим инде, бөтен гаиләбез, бөтен нәселебез төшкән клип. Шуны бик күрәсебез килә, менә шуны карарга дип килдек бүген.
Клипны тамашачы бик яратып, бик җылы каршы ала. Клипны күрсәткәч, Гүзәлем белән Салават җырны җырлап та китәләр. Матур итеп, әниләрнең хөрмәтләп клип төшергәннәре өчен балаларга бик зур рәхмәтмен. Әлбәттә инде беренче караганда куркып карадым инде. Ничегрәк чыкты микән дип. Әлбәттә Минниханов төшергән клип матур була иде ул. Тагын әйтәсе килгән сүз, исән сау булсыннар. Һәм дә шулай безне шатландырып торсыннар. Иң яхшы бүләк җылы хис диләр. Чыннан да күңелгә үтеп керә торган ихлас клип залдагы бер кешене дә битараф калдырмады бугай. Рәхмәт яусын, чыннан да әниләрне елына бер генә көн түгел, көн сайын сөендереп, куандырып яшәргә язсын. Әлеге клипның киң җәмәгатьчелеккә чыккан мизгел ул шундый бер зур бәйрәм булган. Ә сез үзегез менә тормышыгызның кайсы мизгелендә бәйрәм рухын тоясыз? Без инде һәр вакыт туганнар белән җыелышканда, безнең өчен инде ул шундый зур бәхет, бер күрешү үзе бер гомер, һәм һәр вакыт шатланабыз күрешкәчтән бер-беребез сәламәт булганга, шул мизгелләрдә без бәхетле. Дөресен әйткәндә инде менә соңгы арада безнең ул премьера артыннан премьера, һәм кичә дә безнең тагын бер премьерабыз узды. Ул да булса безнең беренче татарча фантастик 3D анимацион фильмыбыз Хава дип атала ул. Алла бирсә, аны да зур экраннар аша тамашачы күрәчәк. Инде бүген ул интернет челтәренә чыкты. Кичә генә без аны беренче тапкыр кинотеатрда үзебез карадык һәм презентация ясадык. Һәм монда бик зур эш куйды менә нәк безнең коллегабыз Айнур Давлетов, чөнки менә бу татар культурасында менә бар бит инде безнең шундый фестиваль мөселман киносы бар, татарча сериаллар менә бит инде чыгарабыз, кинолар чыгарабыз, ләкин менә шундый 3D анимацион фильм әле юк иде татарча инде. Һәм без аны шулай космос турында безнең шундый хыялыйлар, Салават особенно инде безнең шундый хыялый кеше. Димәк, аның идея авторы, режиссеры Салават. Без идея авторы, менә инде аны шын барлыкка китерү, наша графика белән эшләү, ул менә Айнур өстендә. Айнур, син дә берничә сүз әйтеп китсәң шушы проект турында. Беренче очрашу майда булгандыр. Салават әйтә, син безне космоска очырдың ди, клип джунгли турында төшердең ди. Әйдә тагын космоска очабыз ди. Салаватның хыялы булган татарча телендә татар язучының нигезендә булган 3D анимацион фильм эшләргә. Татарстанда минем яраткан язучы бар, Адлер Тимиргалин. Аның хикәясе Ерак планетада бик туры килде. Һәм без менә шулай аны күрсәттек. Хикәягә нигезләнеп, димәк инде моның язучысы бар, авторы бар. Сез режиссерлар, Айнур инде анимациясын ясаучы белгеч буларак катнашты. Шулай. Айнур инде дөресен әйткәндә, ул күп кенә фильмларга, шушы анимациялар, Тайны печати драконлар, онда Джеки Чан, Шварценеггерлар белән эшләгән, Хабенский белән эшләгән. Чемпион мира. Тагын нинди менә фильмлар? Сердце Пармы Мигердичев төшергән. Быел дөнья күрде. Афәрин. Рәхмәт. Шундый профессионал кеше. Хәзер безнең инде үзебезнең татар сәнгате, татар әдәбиятына нигезләнгән анимация кинолары дөньяны тутырачак Алла бирсә сезнең Алла бирсә, без инде өметләнәбез, шундый проектның дәвамы булсын дип инде кичә без аның беренче сериясын күрдек. Башлангычы булгач дәвамлы булыр, амин. Алла бирсә, Алла бирсә. Ышанып калабыз. Әле иманыбыз камил, сезнең алга табада планнарыгыз зурдыр. Менә бүген генә сөйләштек. Бер бик шәп җыр яздырабыз хәзер. Аның исеме дә бик оригинал. Аны башта Кара Урман дигәннәр иде. Безнең Кара Урман беләсең бит инде бит. Ләкин моның исеме Күңелең Кара Урман. Һәм инде моның өстендә дә без эшли башладык, инде сценарий өстендә эшли башладык. Хәтта хәзер кайбер локацияларын төшер өчен без инде минеральный вода бугай бит безнең. Шунда төшерәчәкбез. Хәзер теге планнарыбыз бик зур, Алла бирсә. Без әңгәмәне әлбәттә яңа елга багышланган мюзикл белән башладык. Сезнең белән сау булашып, шул яңа ел мюзиклына кагылышлы сюжет карарбыз. Кунакка килгәнегез рәхмәт яусын. Һәр юнәлештә дә уңышлар сезгә. Рәхмәт. Дуслар, ни өчен без бу йорт кырында басып торабыз дип уйлыйсыз? Әлбәттә, безнең ТНВ каналында мюзикл төшерү процессы кызганнан-кыза барып дәвам итә. Әйдәгез әле, кирип карыйк әле. Нәрсә эшлиләр икән анда? Карап торуга гап-гади йорт.
Нинди гайри табигый хәл, мөгъҗизалар көтсен инде монда безнең геройларыбызны дип уйлап куясың. Әлегә яңа ел киносындагы яңа актерыбыз белән якыннанрак танышып үтик. Менә миңа бәхет елмайды, шушы яңа ел киносында төшәргә. Танылган артистлар белән эшләү, шул хәтле күңел, шул хәтле. Бөтен серне әйтеп бетермим. Үзегез карарсыз. Әйе, серләрне бик нык саклыйлар монда. Татар эстрадабызның артистлары клипларында яхшы төшәләр. Ә менә клип төшерү мюзиклдан ни дәрәҗәдә аерылып торасың? Клип төшергәндә дә без шулай озак иттереп әзерләнәбез. Аның иң төп җире бит инде ул әзерләнү. 100% әзер булырга кирәк. Аның төшерү җиңел аны. Төшәләр аны, бик тиз төшерәләр, ләкин шу әзерләнү процессы һәм инде монтаж әлбәттә иң зур процессларның берсе. Бүген без үзебезне идертик зур кино актерлар иттереп хистәбез, чөнки монда игътибар итсәгез, монда шул хәтле күп кеше синең өстеңдән генә эшли. Һәм шундый менә шундый атмосфера менә. Һәм инде хәзер берничә минутта инде безнең съемкаларыбыз да башланачак. Киләсе героебыз сезгә таныштыр дип уйлыйбыз. Аның фикерләрендә ишетеп китү урынлы булыр. Хәзерге вакытта яңа ел өчен бик матур съемкалар бара, төшерү. Яңа ел өчен шундый группабыз бик әйбәт, егетләр, кызлар, барыбыз да рольләребезне беләбез, нәрсә уйнарга икәнен дә беләбез. Бик җылы мөнәсәбәт арабызда һәм бик кызыклы сценарий миңа бик ошый. Сез нәтиҗәдә кинода төшкән артистларыбызның башкарган рольләрен генә күрә аласыз. Ә менә оннан башка кадр артында бик зур эш алып барыла. Тулырак оештыручылар үзләре сөйләп бирделәр. Репертуар фильм барышындагы җырлар мәгънәсе белән сюжетка туры килергә тиеш. Шуның өчен җырларны бик озак сайлап алдык һәм аларга бик матур клиплар да әзерлибез. Карап, сокланырсыз дип ышанам. Только на площадке, но и звуковых студиях. Тавыш яздыру буенча эшләр төшерү майданчыкларында гына түгел, шулай ук безнең студияларда да алып барыла. Махсус минусовкаларын профессиональ дәрәҗәдә әзерләп, матур көйләр белән мюзиклны бизәячәкбез. Весело, но достаточно сложно. Бик күңелле төшерү процессы, ләкин 15 декабрьгә кадәр төшереп бетерергә кирәк. Ощущение, что вся республика Татарстан помогает нам делать новогоднюю ночь на ТНВ. Әйтерсең дә бөтен республика ярдәм итә, чөнки кая гына мөрәҗәгать итсәк тә, барысы да булышырга тырыша. КамАЗ мастер үзләре шалтыратып, нәрсәләр кирәген сорап язып алдылар. Гомумән, барлык спонсорларыбызга рәхмәт җиткерәбез. Шулай ук менә шушы йортның хуҗаларына да. Йорт хуҗаларына килгәндә бик кунакчыл гаилә. Бер-берсе арасындагы һәм шулай ук төркемгә карата җылы мөнәсәбәтләре съемка барышына бары тик булыша. Белүебезчә, сез бу йортның хуҗасы. Төшерү төркемен сез тиз ризалаштыгызмы кертергә, әллә инде киресенчәме? Әлбәттә, мин бу съемкаларга бик теләп ризалаштым, чөнки инде бу безнең беренче тәҗрибә генә түгел. Белүемчә, бу төркем берничә йортта булганнар, эзләгәннәр. Әмма ләкин ни өчендер безнең йортны сайладылар. Татар халкы бит инде кунакчыл халык. Шуңа күрә өебездә, ничек дип әйтим, гыш килеп тора йортыбыз, бик күңелле бара бу төшерүләр. Шуңа күрә уңышлар телим. Эшләре бер дә җиңел түгел. Минем үз улым да иҗат кешесе. Шуңа күрә бу хезмәтнең нинди авыр хезмәт икәнен беләм. 31 декабрьдә бик сөенеп, ТНВ каналын карарбыз дип өметләнеп калабыз. Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп, ялгызым өстәл янында суынган шәйләр өчен. Менә шушындый иҗады гаиләдә без бүген дуслар. Илдар абый, сезне хатыныгыз кыстадымы ризалашырга шушындый менә съемкалар үзегезнең иегезгә кертергә, әллә инде үзегез бик теләп катнашасызмы? Ну, безнең тормышта инде бер нәрсәдә киңәшләшмичә эшләнми, без инде бергә уйлашып, бергә эшлибез һәрчак. Ну, һәр вакытта да соңгы сүз хуҗаныкы инде, то есть минеке була инде. Шуңа инде шуннан уйлап куйдык та ничә бәлем мондый тамашадан читтә калыйк дип. Ну, шунда катнашырга булдык. Ну, йортта инде хуҗалыкта кирәк әйберләр бар, кирәкме, сәнәкме, барсы да безнең бар. Әле менә үзебезнең семейный музеебыз да бар инде безнең. Гаилә музеена килгәндә гадәттә бәләкәй генә пишмак күз алдына килә. Әмма монда аерым бер бина дисәк тә ким булмас. Ата-бабаларыннан калган истәлекле экспонатлар бар. Әлегә бөтен экспонатта биредә юк, чөнки алар мюзикл реквизитларына әйләнгән. Һәм бары тик яңа ел кичендә безнең мюзиклда гына аларны күрә алачаксыз, хөрмәтле тамашачылар.
Мәртәбәле кунагыбызны тәкъдим итәр вакыт җитте. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты, остаз, профессор Венера Ганиева. Венера апа, саумысыз, хош килдегез. Исәнәрмесез, Зөлфия, Алмаз. Кайнар сәламлибез сезне. Рәхмәт. 10-нчы мәртәбә Болгар радиосы милли музыкаль премия тантанасын оештыра. Сез менә үзегез әзерме? Ничек тоясыз үзегезнең халәтегезне? Юбилей тантанасы бит инде бу. Зур түземсезлек белән көтеп торабыз инде бу көнне. Бу шын мәгънәсендә җыр бәйрәме бит инде. Күрешү, очрашу, сөйләшү. Без бит үзебезнең коллегалар белән көн саен да очрашып тормыйбыз. Менә шунда хәл-әхвәлләрне белешеп инде шундый бик күңелле чара дип әйтергә Әле димәк, сезнең фикерегезчә, бу тамашачыларга концерт кына түгел, өстәвенә җырчыларның да бер күрешеп, хәлләр белешеп алу мөмкин. Әлбәттә, без дә тамашачыларны сагындык, сагынабыз һәр вакытта. Алар безне сагыналар. Менә әйтәмеш, түземсезлек белән көтеп торабыз бу бәйрәмне. Көннәр генә калып бара инде. Гадәттә, әлеге тантанада легендар җырчылар белән бер рәттән яшь җырчыларга да игътибар бирелә. Быел да шулай булачакмы? Әлбәттә. Болгар премиясе проекты ул иң затлы, иң зауыклы, иң гадел проектларның берсе дип әйтер идем. Монда инде берничә буын тәкъдим ителә, берничә буын, анда яшьләрдә, урта буын. Ул безнең минем кебек инде, мине үземне музейный экспонат дип әйтәм инде. Минем кебек инде улларга да шундый игътибар бирелә. Мин бик рәхмәтле. Чөнки соңгы вакытта дөрестән дә гел остаз булып инде гел укучылар белән инде барбер бит инде аларга үземнең 40 еллык тәҗрибәмне аларга да җиткерәсем килә. Шуңа күрә концертларда бик еш чыгыш ясап булмый, бу концертны көтеп торам. Димәк, әлеге премиянең төп максаты? Нәрсәдә менә аның? Шушы премиянең төп максаты? Премияның төп максаты әлбәттә иң яхшы музыкаль әсәрләрне, җырларны тамашачыларга җиткерү. Чөнки ел дәврендә бит инде җырлар сайлана, үзенә күрә бер илектән уздырыла. Нарымында тамашачының да инде сайлавын истә тотып, менә шундый мин әйтеп киттем инде бу иң гадел проектларның берсе. Менә сез 40 ел сәхнәдә дисез инде, Венера ханым. Менә шул 40 ел дәвамында бит инде нинди генә җыр күрмәгәнсез, нинди генә спектакльләр башкарылмаган, нинди генә ариялар җырланылмаган. Шулай операларны алыйк, менә эстраданы алыйк. Каян менә үзегездә шундый көчне табарга? Ул бит гел эшләргә дә эшләр. Әле бит укытасы күпме? Менә каян менә үзегезгә энергия алырга? Менә шушы эш рәвешендә. Әле ул 1 ел гына булса иде, монда бит 40 ел. 40 ел мен иҗатта, 25 ел мен кафедра бүлек мөдире, җырчылар әзерләү кафедрасын җитәклим. Әйтәләр миңа, менә кичкенә генә инде син шундый. Каян шул хәле көч аласың, каян шул хәле тавыш чыга синнән диде. Төпкә карасаң, әлбәттә бу мәктәп дип уйлыйм мин, школа. Әгәр дә сиңа белем алганда дөрес нигез бирелә икән, киләчәк профессияңа нигез салына икән дөрес, димәк, җырчы узын гомерле була. Ләкин ул гына җитми, мин гомер буе гел үзем өстендә эшләдем. Ул күнегүләр дисеңме, ниндидер барбер видео материаллар манда, ниндидер методический пособиялар мин гел эзләнүдә булдым. Гел үземә нәрсәдер гел ачарга тырыштым. Үземдә ниндидер тембр төсмерләрен инде ачарга тырыштым. Резонаторлар эзләп мин безнең профессия гомумән ул тик тормас бер җан. Һәр вакыт Ходай яңа бер ирәне дә дөрес. Без сезне бик көчле тәвәккәл шәхес буларак күзаллыйбыз. Сез үзегез дә шундый фикердәме? Менә ниндидер каршылыклар килеп чыкканда тормышта, менә ничек җиңел генә шул көч дәрманны саклап калырга? Беләсезме, кеше ышанса үзенә, үзенең эшләгән эшенең дөрестлегенә ышана икән, ул бүтән киртәләрне уза. Чөнки менә үзеңә ышану, бу инде әлбәттә менә шу
профессионал, шын профессионал болу деп ойлаймын мен. Әйткенде бик гади генә шул менә. Ышаныч, тырышлык дисез. Менә тормышка шул, менә ансы бит инде бирелмичә һәр вакыт үз юлыңнан тайпылмыйча шул ышанычны саклап, тырышып эшләү ансы инде талантларга гына биреләдер ул. Максатчанлык әлбәттә, максатчанлык. Аны менә әйттең дә бирдең, аны эшләү бит, ансы бүтән. Ансы башкача бирелә. Шәкертләр тарафыннан иҗат дөньясына менә, музыка дөньясына ихтыяҗ зурмы? Телиләрме килергә менә сезгә? Шәкертләрегез күпме? Сәнгать мәдәният институты соңгы елларда бик тә ничектер шундай популяр булып китте дип әйтәм. Мин үз кафедрам турында әйтә алам. Гомумән безнең бик күп бит инде юнәлешләр институтта. Безнең конкурс бик зур ел сайын. Менә бу елда біз 30 кеше кабул иттек минем кафедрага. Монда бит төрле юнәлеш, монда бакалавриат, магистратура, ассистентура, стажировка, читтән торып уку да монда каралайм. Менә кызыксыну бик югары, бик югары. Бөтенесе тели йолдыз булырга. Алабыз инде менә кабул итәбез, әлбәттә талантына да карап. Чөнки дөресен әйтергә кирәк, барысын да алып булмый. Ниндидер менә шул тембрның матурлыгына карап инде аннары менә күреп торам, күзләре яна. Мәсәлән, яшь кызларның, егетләрнең укыйсалары килә. Шунда ихтибар итәм инде мин. Әлбәттә, бу бик зур җаваплылык. Менә бу яшьләрне алып, аларны бит кеше итәсе бар, аларны профессионал итәсе бар. Бездән дә бик күп нәрсә тора, ләкин үзләреннән дә бик күп нәрсә тора. Менә шул тырышлык, менә үҗәт булу укуда инде менә шундый максатчанлык та булырга тиеш. Менә профессионал булуның нигезендә менә шу сыйфатлар тора. Менә талантына да карыйбыз дидегез бит инде, менә бу 30-ны алдык дидегез. Менә ничә студент, ничә шәкерт укытып чыгарганыгызны беләсезме? Һәм менә еллар үткән саен сездә чагыштыру кеше ул бик күп бит инде, сез айыра беләсез, әйтә аласыз, моннан булмый, ярым эшләп була, монсы ялкаурак, монсы утырыш. Менә талантлар сирәгәймиме, сайыкмыймы? Талантлы яшьләр күпме бүгенге көндә? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга сез җавапны әлбәттә ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба аласыз. Әлегә без Венера Паганиева белән сау булашып, аның еллар шакыра дигән җырына тукталырбыз. Кунакка килгән өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әйләнә тирәбезгә күз салсак, бөтен нәрсә хезмәт нәтиҗәсе. Бик йортлар, матур студияләр, акыллы машиналар, табыннарыбыздагы сый-хөрмәт, өстебезгә кигән киемнәр. Хәтта безнең тапшыру да иҗат төркемебезнең зур хезмәте. Барчагызга да кайнар рәхмәтләребезне юллыйбыз. Хезмәтләрегез уң булып, сөенечле очрашулар насыйп булсын. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Бүгенгесе дә үтте дә китте.